Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Соба дулкыннары телевидениесе 20 июль җомга киченә булган эфирын башлап җибәрә. Студияда мин Гөлназ Вахитова эшлим. Иң элек атна информацион программасы кысаларында урын алачак материаллар хакында кыскача. Капиталь ремонт республика программасына кертелгән Түбән Шытсы төп мәктәбендә эшнең иң кызу вакыты. Кояшкай сәламәтләндерү лагерының 3нче сменасы балаларына кабул итте. Районда сәүдә хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмен билгеләп үтәргә әзерләнә. Республикада 2007 елдан бирле хәйриячелек эшчәнлегенең Республика Советы башлангычы белән һәм Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов теләктәшлегендә уздырылучы мәктәпкә җыенырга булыш хәйрия акциясына районыбыз ел саен теләп кушыла. Соба гимназиясендә белем алучы һәм 1нче сыйныфка укырга керүче балалар район башлыгы иганәчеләр кулыннан бүләкләр кабул итте. Тулырак алдагы хәбәрдә. Яңа уку елы башлануга айдан артык вакыт калып бара. Әтиәниләр балаларының мәктәпкә әзерлеген кайгырта башлады. Форма, букча, мәктәп кирәк-яраклары санарга гына җиңел. Ала башласаң, буларның барысы гаилә бюджетына шактый чиертә. Ярый әле мәктәпкә җыенырга булыш республика акциясе бар. Җилкәсенә мәктәп букчасы элүчеләрнең берсе Фәндил Соба гимназиясендә белем ала. Без сумка алмаганың, миңа сумка бирделәр. Миңа ошады. Зиннатуллиннарның 3 улы да мәктәп яшендә. Бер юлы кирәк-яракның барысын да сатып алып, белем йортына озату шактый зур чыгымнар таләп итә, ди май заводында хезмәт куючы әти кеше. Акцияга безнең ел саен чакыралар инде. Ул безнең өчен бик файдалы ярдәм булып тора безгә. Шуның өчен оештыручыларга, безнең район хакимияте башлыгына, спонсорларга бөтенесенә рәхмәт белдерәсе килә. Авылны, дәүләтне саклыйсың килсә, яшь буын турында кайгырт. Әлеге фикерне бүләк итеп балаларның аркаларына букча асучы район башлыгы Рәис Миңнеханов җиткерде. Тормышның дәрәҗәсен арттыруда безнең республика буенча бик күп эшләнә. Нинди хыялларыбыз бар, бөтенесе кемнәр тормышка аша. Шуның өчен беренчедән мин бик зур рәхмәтле әтиәниләргә, нинди генә тормышта булмасаң да, шундай киләчәк буынны булдырган өчен аларга аерым бик зур рәхмәт. Исәнлек, саулык, тазалык, байлык. Инде балаларга, аларга киләчәктә дөрес тәрбия биреп, белем биреп, бергә матур итеп яшәргә язсын. Алар безнең киләчәгебез. Аз керемле, авыр тормыш хәленә юлыккан 14 гаиләдән Соба гимназиясендә белем алучы 26 бала бүләкләр кабул итте. Иганәчеләр арасында оешма предприятие җитәкчеләре, шәхси эшмәкәрләр бар. Балалар безнең киләчәк буын. Менә шундый үзебезнең көчтән килгәнчә ярдәм итә алуыбызга без бик шат. Алар тырышып укысыннар, бөтен нәрсәдә тырышлыкта. Ил төкерсә күл була, ди халкыбыз мәкале. Уртак тырышлык аркасында күпме бала, һәр ата-ана шатлык хисләре кичерде. Балаларга сөенеч бүләк итүчеләргә Соба шәһәр җирлеге башлыгы Расих Хәсәнов та рәхмәтле. Спонсорларыбызга да зур рәхмәтемне әйтәсем килә, чөнки алар һәрдаим шушындый зур мероприятиеләрдә актив катнашалар. Шушы җирлектә яшәүче җитәкчеләребезгә, шәхси эшмәкәрләребезгә зур рәхмәт шулай ук. Шулай да менә шушындый бәйрәм тантанасын оештыручыларга да зур рәхмәт әйтәсе килә. Алга таба да шушындый зур бәйрәмнәр, тантаналар һәрвакыт, һәрдаим булып торсын. Шушы җирлек өчен бөтенебездә тырышып эшләргә язсын, яшәргә язсын дигән өметтә каласы килә. Балалар мәктәпкә әзерләнеп, шатланып барырга тиеш. Мәртәбәле җитәкчеләрнең матур теләкләр теләп бүләк тапшыруы үзе бер бәйрәм һәм яхшы укуга юллама булып тора. Республикабызда белем бирү учреждениеләрен ремонтлау программаларын гамәлгә ашыру дәвам итә. Быел бу эшләрне финанслау 2 миллиард сум тәшкил итә. Соба районында да мәгариф объектларын төзекләндерү зур игътибар астында. Бу җәйдә 500 урынга исәпләнгән мәктәп төзелеше башланды. Һәр баланың уңышы дигән милли проект кысаларында Собаның сәләтле балалар мәктәбендә спортзал, гимназия, сәләтле балалар, югары Симәт, Олы Шыңар мәктәпләрендә үсеш ноктасы, 2 Басуарташ, Олы Яз, Түбән Симәт, Олы Шыңар балалар бакчаларында уңайлы мөхит программалары нигезендә ремонт эшләре бара. Шулай ук мәктәпләрдә кайнар азык белән тәэмин итүне оештыру программасы нигезендә Шәмәрдән, Мишән, Шикше мәктәпләрендә төзелеш-монтаж эшләре башкарыла. Капиталь ремонт республика программасына Түбән Шытсы төп мәктәбе һәм Шикше балалар бакчасы биналары кертелгән.
Түбән Шытсу авылында урнашкан 9 еллык төп мәктәп бинасы төзелгәнгә 19 ел. Быел ул капиталь ремонт республика программасына керү бәхетенә ирешә һәм, ниһаять, март аенда биредә эшләр башланып та китә. Мәктәп 2002 елда кулланылышка тапшырылган иде. Шуннан бирле ремонт кергәне булмады. Дөрес, мәктәпнең ашханәсенә һәм шушы бинада урнашкан балалар бакчасына ремонт кирде безнең. 3 ел элек инде. Менә быел мәктәпнең үзенә инде капиталь ремонт эшләре башкарыла. Гомуми суммасы 41 миллионлык. Мәктәпнең шушындай матурайып китүе ул билгеле укытучыларга да, монда укыячак балаларга да уңай тәэсир ясар дип өметләнәбез инде. Һәм 1 сентябрьдә шушы матур якты мәктәпкә кирип уку елын башларбыз дип өметләнәбез. Капиталь ремонт эшенә ремонт строй сервис җаваплылыгы шикләнгән оешма алынган. Хәзерге вакытта эшчеләр бүлмәләрдә идән җәю, стеналарны штукатуркалау белән шөгыльләнә. Мәктәп бинасының 2 катында да эш тулы куәтенә бара. Бина эштән зур үзгәреш кичерәчәк. Ут, су, җылылык, сигнализация кебек коммуникация өр-яңа баштан алыштырылган. Идәннәр тулысынча мәрмәр таш белән ябыла. Пластик тәрәзәләр куелган. Ишекләр дә пластикка алыштырылачак. Түшәмнәр асылма типта эшләнә. Балта остасы Марс Әхмәтов бүген шуны тигезлек дәрәҗәсенә китерә. Төзүчелектә останың 35 еллык стажы бар. Килгәчтән тәрәзәләр куйдык. Балалар укый монда, конечно. Бик әшәк булды инде. Нишайттык. Бершәр икешәрне көнгә бершәр икешәр тәрәзә куйдык инде. Больше куйып булмады. Шуннан монда 100-дән артык тәрәзә бер айга сузылды инде ул. Монда соң менә күчтем инде нигә түшәмнәрне эшлим. Менә түшәмнәр нинди була инде монда хәзер? Түшәмнәр навесной. Нинди эшләр башкарыла түшәмнәр? Түшәмнәрне мин уровеньга утыртам, угольниклар кагам. И төшерәм инде, әйбергә уровеньга төшерәм. Монда ишекләр куясы бар. Ишекләрне куя башлыйбыз, икенче атнага микәйнән булыр. Һәрберне тагын нәрсәләрдә. Ишек безнең калада. Эшне тукталып торганы юк? Юк. Мәктәпнең тышкы ягы исә юеш фасад технологиясе белән эшләнә. Эш күләме әле шактый зур. Төзекләндерүдә 20 эшче хезмәт куя. Яңа уку елына укучылар матур, барлык уңайлыклары булган мәктәпкә киләчәк. Быел биредә 50 бала белем алыр дип көтелә. Шытсу авыл җирлегендә бүгенге көндә башка төзү ремонтлау эшләре дә алып барыла. Җирлеккә керүче 3 авылда да урам юллары эшләнә. Югары Шытсу авылында хәзерге вакытта Сабан туй үтә торган аланга илтүче Комсомол урамына вак-таш җәяргә әзерләнәләр. Бүгенге көндә безнең үзара салым акчасына юллар салу алып барыла. Бу барлыгы 810 мең сумга эшләнәчәк безнең. Йылыш авылында узганда эш тәмамланды. Менә бүгенге көндә Түбән Шытсуда 85 метр юл җәелә инде. Моны яшен оешмасы башкара. Авыл эчендәге шактый урамнар юллы булган. Алга таба да үзара салым акчасын авылны тәртипкә китерү, матурлау максатында файдаланачакбыз дип белдерде җирлек башлыгы. Балаларның җәйге ялын файдалы һәм кызыклы итеп үткәрү өчен мөмкинлекләр күп төрле. Собор районында җәй сайын эшләп килүче Кыяшкай сәламәтләндерү лагерында бу көннәрдә спортчы балалар ял итә. Лагерны ачу тантанасы да бик җанлы һәм мәртәбәле кунаклар катнашында үтте. Кыяшкай сәламәтләндерү лагерында һәр сменада да талантлы, актив балалар ял итә. 18 июльдә яшьлек яшьләр үзәгенең профильле сменасы башланып китте. 18 көнгә исәпләнгән сменада спортны үз итүче балалар ял итә. Спортчылар турында ял итә дип әйтү бик дөрес булмас, ял белән тренировкалар чиратлашып бара. Спорт профильле сменага 85 бала кабул ителгән. Тренерлар барсында алдан уйлап планлаштырып куйган. Менә бу Икшерма кадет мәктәбендә шул лагерьлар белән 11 ел эшлим. 11 ел килеп эшли башлаудан җәй көннәрендә, шул җәй ялларында, каникулларда 18 көнгә балалар белән килеп шөгыльләнеп ял итеп кайтабыз. Вожатыйлар белән, тренерлар белән планнар төзелгән. Һәр тренерның үзенең планы. Безнең монда 5 төр спорты. Шуларның бер төр спортында мин инде тренер булып барам чаңгы төреннән. Җәй көннәрендә инде шул кросс, имитация, хәзерге көндә лыж роллер дигән әйберләр бар. Менә шул роллерларда чаңгы техникаларын кабатлап була әзерләнә. Лагерны ачу тантанасына Сабар районы башлыгы Рәис Минныканов, депутат Марат Галиев һәм башкалар да килгән иде. Бәйрәм вакытында кунаклар отрядлар белән танышты. Спорт сөюче балалар җыр биюгә дә бик оста булып чыкты. Кунаклар белән дә аралаштылар, фотоларга да төштеләр. Әлеге профильле сменада бер ял иткән бала ел сайын ял итәргә килә. Хәтта 6 ел рәттән килүче балалар да бар.
Шәмәдән лицейы укучылары Айнур Гәрәев һәм Илнур Сабиров икесе дә волейбол уенын яраталар. Бик ныклап шөгыльләнәләр. 3нче ел яшьлек яшьләр үзәгенең профильле сменасында ял итәләр. Аларның тренерлары да биредә. Мен бұл лагерьга үзем тренироваться килдем. Монда тренировкалар ошый. Мен волейбол белән шөгыльләнәм. Монда минем тренерым дагы бар, Анан Исмаил Ханифович. Мен волейбол белән шөгыльләнәм. Безнең тренер Хуснуддинов Илназ. Мен дуслар белән монда килдем. Мен монда бик ошый. Әлеге профильле сменада төрле яшьтәге балалар ял итә. Яшьләре төрле булса да, максатлары бер. Җәйге ялны файдалы итеп үткәрү һәм ныклап спорт белән шөгыльләнү. Өйгә куйдасы иде дип яман сулаучылар юк та. Шәмәдән лицейы укучысы Илназ Усмановны бер отрядка капитан итеп куйганнар. Капитаннан башлап һәр бала һәр эштә алдынгы булу өчен тырыша. Безнең бөтен малы кызлар юк. Малайлар гына. Без алар белән уйныйбыз, йөгерәбез. Бик әйбәт отряд без. Миңа әтиәне лагерьга барга кушты. Анда ял итәргә чем, иде анда ятырга. Шуңа мин монда. Профильле смена 4 августка кадәр эшләячәк. Талантлы, тырыш әйдәманнар һәм балаларны уртак максат берләштерә. Спортта яхшы нәтиҗәләргә ирешү. Аеруча максатчан һәм тырышлар бер генә көнне дә бушка уздырмый. Безнең инде ел саен күбесенчә спортсменнар бара, үзебездә заниматься иткән балалар. Шуңа күрә алар инде булай да бик дус тату. Күбесенчә инде безнең монда Шәмәрән балалар ял итә. Аннары Собалар да хайран менә бу елны булды. Безнең барлыгы 5 отряд, 5 төрле спорт белән шөгыльләнәләр. Волейбол, футбол, легкая атлетика, өстәл теннисы һәм инде шахматы белән. Шуңа күрә алар бик дус. Хәзер менә безнең программалар буенча алар өчен без әзерләдек турнирлар. Һәрбер вид буенча турнир булачак, отрядлар ярышачаклар инде. Һәрбер отряд үзенең данын шунда саклый алачак дип әйтик инде. Кояшка сәламәтләндерү лагерында ял иткән спортчы балалар өчен биредә үткән һәр көн күңелле вакыйгаларга бай булачак һәм мәктәп елларының матур хатирәсе булып калачак. Җәйнең явым төшемсез булуы зыян салса да, оннан файда күрүчеләр дә бар. Ул юл төзелеше тармагы. Бу көннәрдә алар бер үзлексез без йөри торган юлларны төзү, ремонтлау эше белән мәшгуль. Җәйге чорда район буенча бу эшләр берничә урында башкарыла. Безнең алдагы сюжет Килдебәк Искек Ширмә участогыннан әзерләнде. Биредә эшләр бу елның 1нче июнендә башланып китте. Эшкә 10 берәмлек техника җәлеп ителгән. 14ләп КАМАЗ машинасы бар. Хезмәт фронтында безне мастер вазифасын башкаручы Нияз Гәрәев каршы алды. Белгеч юлның дәүләт стандартларына туры китереп эшләнүен контрольдә тота. Кичкенә генә ялгышлык та юлның сыйфатына тискәре йогынты ясарга мөмкин. Безнең бу башлангыч өлешендә яңа метод холодная регенерация дип атала. Аны Казаннан килеп, яңа техника белән эшләп китәләр. Ул башта асфальтны ватып бирә. Biz анасы щебенка istəyimiz. Аны яңадан bir кат бутап, biz уже асфальт җәяргә әзер була инде. Бүтән преимуществосы әйткәндә инде тизлек инде монда. Калган өлешендә инде же классик безнең дорожная одежда дип атала инде. Ком, таш, щебенка и асфальт. Бу участокта юл төзү эшләре 7 километр 900 метрда башкарылачак. Күзгә 2 чакрым 750 метрын эшләп бетерү планлаштырыла. Гомумән эшләрне тулысынча тамамлау 2023 елга исәпләнгән. Хәзергә 35% тамам. 27ләп кеше иртәнге 7дән кичке 5кә кадәр эшләй. Иссегә генә чыдарга кирәк. Юл өчен бик әйбәт булды инде. Кеше өчен начар. Потому что һәр көнне кояшта басып торырга бик авыр. Yok, жеңіл түгел. Сакландык. Кремнар сыктык биткә. Хәмдә һәр көнне кояшта басып торып. Кремнар, су. Техника кондиционер белән җиһазландырылганмы? Кайберләрендә бар, бөтенесендә түгел. Су алып килеп тордылар инде гел. Сусыз булмый. Асфальтның киңлеге 7 метр, юл кырые 2 яклап метр ярымны тәшкил итәчәк. Бу юлга моңарчы торба салынмаган иде. Шунлыктан даими рәвештә дамба астында су җыелып торды. Эш барышында әлеге җитешсезлек тә хәл ителә. Зур торба салдыру мастер Фәргат Галявин җаваплылыгында. Хәзер көнне тыгызлап җәю эше вибротрамбовка башкарыла. Иң беренче без анда котлован каздык инде. 2 метр киңлеккә, үске якта ул 5 метрга кадәр киңлеккә була инде. Монда 20 метр узынлыктагы, 1 метр диаметрдагы труба, гофрированный труба салына. Аның астына песчаный подготовка толщиной 40 сантиметр. Җегетләр хәзерге моментта обратный засыпка дип әйтәбез инде аны. Кидән күмү эше башкаралар песок белән.
Мында Хазиев Роберт, Галимов Илнур, Гилазиев Ренатлар хезмәт куялар бүгенге көндә. Бригада шушы 3-4 кеше инде безне, экскаваторчик Марданов менә Илнас эшләп маташа. Элек бу участокта труба юк иде. Хайранга зурлыкта күлләр җыладыр монда яңгыр яуса, язгы ташу вакытларында. Турба салу эшендә дә ялгышырга ярамый. Стандарт буенча эшләмәсәң, җир ярылып китеп, юлның сыйфатына зыян килә ди белгеч. Төзелештән соң бу юлдагы текә тауда тигезләнәчәк. Иң биек җирендә 7 метрын кискәннәр. Бу да шоферлар өчен күңелле яңалык. Юл хезмәткәрләре районыбыз үзәгендә, авылларда да күләмле эшләр башкара. Юллар безнең гомерлек юлдаш. Һәм аның төзек каралган булуына без менә шушы егетләргә рәхмәтле. 21 һәм 22 июль көннәрендә Соба районында ЮХИДИ инспекторлары тарафыннан балаларны йөртүче автобуслар, шоферларның йөртү хукукы буенча тиешле документлар, юлламалар тикшерелде. Шунда рейдларның берсендә без дә эшләдек. Права, путевка инде. Иртә белә шофер тикшереп чыгара инде. Кем юк микән? Марат Нургалиевның бүген лесхоз бистәсенә икенче тапкыр барышы. Маршруты фехтование белән шөгыльләнүче балаларны махсус лагерьдан алып Нарат быз сарайына илтү. 3нче рейс кичке якта булачак. Документлары да, транспорты да тәртиптә. Шоферларның аларның үзләре белән булырга тиеш водительское удостоверение. Бер, икенчесе свидетельство о регистрации транспортного средства. 2, өченчесе путевой лист. 4нчесе страховой полис. 5нчесе договор фрахтования, 6 уведомление, 7нчесе маршрут движения, у нас список детей и сопровождающих. У нас лицензия булырга тиеш инде. Бу ярты еллыкта балалар катнашында 3 юл транспорт фаҗигase теркәлде. Нәтиҗәдә бер бала һәлак булды, икесе авыр тән җәрәхәтләре алган. Балалар төркемнәрен йөртүче автобусларның юл транспорт һәлакәтенә очраганы юк. Бу эшне районда Яшин җәмгыяте башкара. Рафис Бакиров оешманың иң яхшы шоферларының берсе. Өстәвенә үзләрендә үткән бәйгедә аның транспорты иң чиста автобус исемендә алган. Шушы тирәдә генә йөрибез инде, шул лицоз белән икарада, лицозга менә командировка дип әйтәм, соң инде заниматься итәргә киделәр бит инде. Шуларны ошатырга йөртәм менә бүгенге көндә инде. Кайда эш бар инде? Я икшермә нигенә итеп куябыз инде балаларны. Нәрсә ул? Лагерь бар бит инде. Укучырында мин абитка тикле дитсатлар белән инде, абиттан соң хоккей йөртәм. Рейд барышы профилактик чара кысаларында да безнең район территориясында хукук бозу очраклары ачыкланмады. Инспекторлар һәр вакыт сакта. Аларның һәр сүзе, юл йөрү кагыйдәләре безнең истә булырга тиеш. Шоферларга мөрәҗәгать итеп шуны әйтәсе килә, юлларда игътибарлы булсыннар иде. Балаларны йөрткәндә аларга игътибарлы күбрәк бирсеннәр иде. Аптечкалары булсын, айнытүчләре булсын автобуста. Һәм инде машина төзек булсын иде. Сәүдә җәмгыятьнең муллыгын һәм кешеләрнең тормыш дәрәҗәсен күрсәтүче иң мөһим тармакларның берсе. Иртәгә әлеге тармакта эшләүчеләр үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Безнең иҗат төркеме авылларда халыкны көнкүреш товарлары белән тәэмин ителеш ни дәрәҗәдә булуы белән кызыксынды. Тулырак алдагы сюжетта. Шәһәр кешесе бүгенге югары технологиялар заманында кирәкле әйберләрне өйдән торып кына интернет аша заказ бирә. Ә авыл кешеләре өчен бу эшне тәгәрмәчле машиналар, ягъни автолавкалар башкара. Авылларда яшәүче халыкны кирәк-ярак белән тәэмин итү күп тармаклы эшчәнлек алып баручы район кулланучылар җәмгыятенә йөкләнгән. График буенча авылга атнага бер тапкыр тәгәрмәчле кибет килә. Нигездә өлкән кешеләр яши торган Сабай авылы халкы да автокибетне көтеп ала. Ярый әле кибет килә, ашамлыклар барып алырга машинабыз юк ди авылга әти-әнисен карарга кайткан Гөлирә Миннехуҗина. Авыл да кеше эс. Кибет, шуңа күрә кибет тоту выгодны түгел. Безнең үзебезнең транспорт булмагач, безгә менә продукты һәр вакыт кирәк бит инде, башка җиргә барып ала алмыйбыз. Шуңа күрә атнага 2 көн, 1 көн менә шушы прилавка төшә, среда көнне, и шимбә көнне ипи төшә инде. Без аны һәр вакыт көтеп алабыз, кирәк әйберләрне заказ итәбез, ул алып төшеп тора. Яраткан эшең шатлык китерсә, бу зур бәхет инде. Сәүдә өлкәсендә 8 ел хезмәт куючы Энҗе Нигъмәтҗанова сатып алучыларны ачык йөз белән каршы ала. Товар ассортименты белән бик теләп таныштыра. Көне буе аяк өстендә эшләсәм дә, ару талуны сизмим ди тырыш сатучы. Миңа бу өлкәдә бик ошый. Әбиләр дә бик ягымлы, бабайлары да бик ягымлы, килгәнне көтеп торалар. Кирәк әйберләрен шалтыратып сорыйлар, әйтәләр, алып килеп бирәбез.
заказларын үтәп барам инде аларның. Сәүдә өлкәсендә эшләгәннәрнең барсынадан исәнлек, саулык, шушы авыр эшләрендә исән сау эшләүләрен телим. Теге җиңелләрдән түгел, төрле кеше була. Төрлесе төрлечә менә кешеләрнең кайткан кунаклар бар. Менә алар икенче төрле карыйлар безгә. Шәһәрдә, кибетләрдә икенче төрле бит инде. Авылларда монда икенче төрле. Менә аларга бик яра битеп булмый. Аларга да ярара тырышабыз. Менә шундый авыр эшләрендә уңышлар телим. Аз халык яшәүче Сабай өчен тәгәрмәчле кибет күптәннән таныш булса, Мингәрдә кибет берничә ай элек кенә ябылган. Автолавка даими килеп торса да, авыл халкы үз авылы кибетен сагынып яши. Күңелләрендә әлеге сәүдә үзәге ачылыр дигән өмет бар. Безгә инде кибет булса бик яхшы булыр иде. Бик яхшы, без олы кешеләргә бик яхшы булыр кибет булса. Үзеңне теләгән әйбереңне аласың. Тегендә монда барсаң, барган әйбереңне онытып кайтасың. Авылда кибет булса бик яхшы булыр иде. Сәүдә хезмәткәрләре көне иң күп кешегә кагыла торган һөнәри бәйрәмнәрнең берсе. Аны сатучылар үзләре генә түгел, күп санлы сатып алучылар да бәйрәм итә. Аларга эшләрендә инде түземлелек, сабырлык, һәрвакыт менә шулай без шикелле бәләкәй авылларын ниләрне онытмасыннар, үзләренең продуктларын, ниләрен, машиналарын җибәреп торсыннар инде. Ул безгә бик кирәк, тегендә монда чыгып ала алмыйбыз бит инде. Ипи дә, ни дә кем сайын кирәкле. Бик рәхмәтле инде без аларга инде. Сәүдә өлкәсе хезмәткәрләре, һөнәри бәйрәмегез котлы, эшләрегез уң булсын. Райондашларыбызның тормыш сыйфаты, кәефе сезнең эшнең уңышлы һәм нәтиҗәле булуына бәйле бит. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Безнең чыгарылышны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз. Безнең белән калыгыз.